Әзгене куркыта, ләкин без кыю егетләр. Кая яңа видеоларыгыз? Бундамы? Шаба бартыңна. Сәләт безнең өчен. Гаилә! Төп футболисты, каһарманы кара. Силкинмейди. Җәмәгать, без яңадан сәләттә. Монда бер нәрсә дә үзгәрмәде. Ләкин без бүген коронавируска, ковидка тест бирәчәкбез. Менә монда халык җыелды. Хәзер безне дә тикшерәчәкләр. Исламофобик кадишая. Әзгене куркыта, ләкин без кыю егетләр. Егетләр дим, егет. Без монда күбә, шуңа күрә мин шулай дип әйтәм инде. Кызлар да бар икән. Хәзер генә бездән Яңгыр сибәли башлады. Без сәләттә икенче көн яңгыр яумыйдыр, яңгыр ява башлады. Менә, монда күрәсезме менә? Шүпләрне айыралар. Оралап булмый торган калдыклар, оралап. Ярый. Пластик. Менә пыялага. Менә шулай 3 бочка тора монда. Менә Сәлам егетләр. Сәлам. Бу бит легендар Камыр Батыр аккаунтының каһарманнары. Әйме егетләр? Шулаймы? Кая яңа видеоларыгыз? Бундамы? Пока изләгез. Яңа видео тапмыйсыз, кайда бармыйсыз. Ой, менә егетләр. Фаил. Ау. Фаил, син сәләттә нишләп йөрисең? Сәләт синең өчен нәрсә ул? Сәләт минем өчен ул ачылырга мөмкин беренче рәттә, икенчедән инде әзрәк кенә акча эшләргә дә була. Шап. Денис! Дөресен әйткәндә, Камыр Батырның ул төп уйнаучысы, әйме? Төп герое, шулай бит, әйме? Егетләр үпкәләми, әйме егетләр? Денис, син сәләттә нишләп йөрисең? Мин сәләткә әйдәман булып килдем. Синең сәләт синең өчен нәрсә ул? Сәләт ул душа. Жан, Жан, душамай, душамай, душамбе. душамбай. Һәм дә инде җәмәгать Камыр Батыр аккаунтының Джерри сышканы дип әйтеп булмый. Сышкан. Гафур ага. Вот зуру үзе. Гафур, Гафур, сәлам. Сәлам. Карале, сәләт синең өчен нәрсә ул? Сәләт минем өчен ул КВН язу платформасы. Шул өчен киләм. Син сәләттә ничәнче тапкыр? Мин сәләттә күп, 10-нчы. Пока. Давай. Пока. Шаба бартыңна. Сәләт безнең өчен. Гаилә! Яңгыр ишә. Тукта яңгыр яумай. Җәмәгать, без остаханәләргә кырып барыйк әле. Монда безнең менә рәсем. Башмасам әйе, үзегез күрерсез. Маллар рәсемнәр ясыйлар. Менә җәмәгать, тагын бер остаханә. Монда нишләр? Монда нисез? Что делаете монда? Монда роботны үзебезчә җыябыз да, шул роботлар белән футбол уйныйбыз. Футбол уйныйсыз? Шәп икән кырыла. Әнә иң төп футболисты, каһарманы кара. Силкинмейди. Башка. Җәмәгать, тагын бер остаханә. Промышленный дизайн дип атала. Сәнәгать дизайны. Шулайдыр бит, язылмаса, тәрҗемәсе шулайрак. Тагын бер остаханә. Графический дизайн, дизайн упаковок дип атала. Менә хәзер менә күрәсез. Исәмсез барча булды. Графический дизайн упаковок. Шәбәй бер икән карагыз. Тагын бер остаханә. Ананың стасы. Хәзер нәрсә икәнен сорыйбыз. Как называется? Целеполагание и декомпозиция целей. Целеполагание и декомпозиция целей. Менә, шундый остаханәләр дә бар. Киләсе остаханә.
Lettering деп атала. Знакомство с буквами, хәрефләр белән танышу. Хәзер игътибар белән караган нәрсәләр монда бар. Тагын бер остахана. Анда нәрсә? Аны остасы күрмәгән квест по су. Тагын бер остахана. Акрил буяулар белән эш. Менә. Бигрәк мотор парагызлар. Сиңа ошыймы? Тебе нравится? Тагын бер остахана. Җәмәгать алар монда бик күп архитектурно-дизайнерский коллаж. Архитектурный дизайн коллажа. Да? Ошыймы мен сиңа? Нравится? Если остахана. Какие-то вопросы, узнать его поподробнее. То есть не то, что там так-то вот как-то. Сәләт биләр форумының расписаниесе. 6-нчы форум икән бу. Шундый күперләр бар монда, понтонный. Чәчәк аткан җирдә су чиста була диләр. Шуннан да шулай. Хозурлык, ни дисәгез дә монда менә. Балыкның ахырында кадерле тамашачылар, сезнең өчен Татар радиосы диджее Байбулат белән көчтәки генә бер интервью булачак. Но бер сорауга җавап бирә алмады. Карап китерсезме? Булат Фасаха! Байбулат үзе! Булат, син нишләп йөрисең сәләттә? Безне командировкага җибәрәләр һәм без бу тегәне үзең эшлисең, үзең ял итәсең, безнең шундый теге одобрениелар бар. Сиңа кадәр кем эшләде? Миңа хәтле Фәннур Фатихов эшләде. Фәннур Либра. Фәннур Либра. Аңа кадәр? Аңа кадәр Илнар эшләде. Аңа кадәр мин эшләдем. Аңа кадәр Илнар эшләде, аңа кадәр мин эшләдем. Карак белән сәләт синең өчен нәрсә ул? Сәләт минем өчен ул сәләт бирә торган җир. Менә хәҗә әйтмәле, монда җавап. Монда теге сәләтсез кеше килә, сәләтләнеп кайта. О, шәбәйттең, әйе. Монда теге девиз кирәк. Кушлар булмый канатсыз, кеше булмый сәләтсез дигән лозунг астында сәләт иҗат итә. Карале, нишләп Татар радиосын чакырттылар, нишләп Яңа гасырны чакыртмалар, Болгар радиосын? Безгә бу сорауга җавап бирергә ярамый.